Гөлзилә бүлмәгә керү белән кулындагы кечкенә сумкасын җан ачуы белән идәнгә атып бәрде. Күңелен әрниткән хисләренә ул башкача тыя алмый иде инде. Калтыранган керфекләренә яшь тулды, иреннәре соңрак бөтен тәне дерелди башлады. Ул караватка капланды да үкси-үкси еларга тотынды. Бүлмәдә беркем дә юк иде. Аны юатучы да, ялтучы да булмады. Гөлзилә озак елады. Өмет уты сүнде. Хыяллары шелпәрәмә килде. Сөйгәне еракта, әти-әнисе кабердә. Шушы миллионлы шәһәрдә ул япа-ялгыз иде. Үксез ятим иде ул. Моны тою үзе генә дә әрнү өстенә әрнү өсте иде. Быел да булмады. Укырга керәлмәде ул. Җырчы булу хакында уйлыйсы да түгел димәк. Кешенең талантына түгел, ә юан портфель хуҗаларына файдасы тию мөмкинлегенә карап, бәяләгән дөньяда изге максатыңа ирешү айга явыр икән. Ә бит быел үтә алачагына ышанычы зур иде аның. Ни тавышы, ни ритм хисе, ни артистлыгы булмаганнар укырга керде. Ә Гөлзилә калды. Былтыргы кебек үк үз белеме, үз сәләте белән җиңә алачагына ышанып калды. Ә бит узган елдан бирле бер кеше гомеренә җитәрлек үзгәрешләр булды. Хатта Уфа урамнарында һәртөрле митинглар, демонстрациялар, пикетлар яшайды. Дөньяда иң бөек державаларның берсе булган СССРда тарала башлады. Кешеләр тоташ республикалар үз хокукларын яклап көрәшкә чыкты. Һәртөрле гаделсезлекләрдә гаепләнгән зур-зур түрәләр урыннарыннан очты. Ләкин Гөлзиләнең генә халаты үзгәрмәде. Тормышы яхшырмады. Нинди яхшыру ди инде? Киресенчә, быел ул былтыргыдан да хәтәррәк хәлдә. Күңелендә өмет юк. Киләсе елга студент булачагына инде ышанмый ул. Кызлык һәм кешелек горурлыгыңны гына таптамасаң, нинди тормыш бу? Коточкыч салкын, караңгы, рәхимсез. Хәер, бөтен кешегә дә алай да түгел бугай. Әнә бит Нурия ничек яши. Гөлзилә әти-әнисен җирләгәннән соң Уфага килгән мәлләрен хәтерләде. Шәһәр колач җыеп каршыламады аны. Барып сыйныр кешесе дә юк иде шул. Башта кунакханага урнашырга иткән иде дә, мал-туар акчасының әле кирәк булачагын уйлап, Нурия янына юнәлде. Ни генә әйтсәң дә бөтенләй ят кеше түгел, бер-ике кичкенә кундырыр әле. Күчтәнәч алырга иде дә бит, кибет шүрлекләре монда да буш икән. Булган нәрсәне дә талонга гына саталар. Нурияның бүлмәсен табу кыен булмады. Тулай торакта аны яхшы беләләр икән. Ишеге үк башкалардан айрылып тора, матур итеп тышланган, кем килгәне карый торган күзчеге бар, ишек яңагында кыңгырау тимәсе, кыңгырауның да тавышы сандугач сайравын хәтерләтә. Гөлзилә дулкынлана башлады. Нурия хәзер үзе дә үзгәргәндер инде, элекке бер катлы кыз түгелдер. Ишек ачылуга алсу төстәге ялтырап торган бәрхәт халат кигән Нурия күренде. Ул бер тын карап торды да шатланып кычкырып җибәрде. Ю-маю, кемне күрәм мин? Нинди җилләр белән? Ни әйтергә дә, ни кылырга да белми торган Гөлзиләне кочаклап, салкыннан алсуланган битләреннән үбеп алды. Әйдә, үт шишен, дип бүлмәгә алып керде дә әхирәтенең пәлтәсен салдыра башлады. Бүлмәгә күз йөгертеп чыгу белән Гөлзилә ничектер кечерәеп калгандай булды. Бер якта китаплар, кыйммәтле савыт-сабалар белән тулган стенка, икенче як стенада затлы келәм, аның астында ялтырауклы япма белән капланган диван, ике кәнәфи, түрдәге почмакта төсле телевизор, тәрәзә янында зурайтыла торган өстәл, идәндә аякны иркәләп торырда йомшак палас. Суыткычы да матурлык өчен генә ясалган сыман. Һәр хәлдә Гөлзиләнең мондыйны беркемдә дә күргәне юк иде әле. Менә сиңа Нурия, менә сиңа студент тормышы. Бер үзең генә яшисеңме? Әйе, фатир алганчы шушында торырга туры килә инде, диде Нурия. Өстәлгә тәмле татлы ризыклар тезә. Әйдә Гөлзилә, утыр. Нинди җилләр белән соң? Озаккамы?
Үзе әхирәтенең җавабында көтмичә хәл-әхвәлләрен сөйләде. Күптән түгел генә нисе килгән икән. Кызының шундый тормышта яшәгәнен күреп, башта сөенгән, аннан соң елый-елый әрләп, рәнҗеп киткән. Шайкага фәлән эләккәнсеңдер, әдәм талап байысыңдыр, юкса җырлаган өчен генә ничек шулай түләсеннәр инде, дип әйтә. Ә Нурияның моңа әллә нисе китмәгән. Яши белергә кирәк. Ну әйе, кем беләндер йоклый инде. Шуңа күрә дәрәҗәсе бар, связьлары күп. Ләкин бу гөнаһмыни? Алайга китсә, студентларның барысы да диярлек кыйшык-мыйшыкка баткан. Кем икмәклек акча өчен, кем бер зачет куйдырыр өчен бирелә, ә кемнәрдер ләззәт өчен. Шулар ише вак фәшиха булганчы, юньле генә бер кешенең сөеркәсе булу артыграк. Җитмәсә, Нурия аны бераз ярата да әле. Менә шулай инде, диде моңсуын әйтеп, һәркем юрганына карап аяк суза, һәркемнең үз язмышы. Бераз тынып торгач өстәп куйды. Ә мин сине бик еш искә алам. Ни өчен? Нурия анысын әйтмәде. Әхирәтенең күрешү белән җанын ачып салуы Гөлзиләгә кыюлык өстәде. Шик-шөбһәләрен, кыенсынуларын юкка чыгарды. Нурия аңа ышана, элекке дә якын дусты итеп күрә димәк. Шуңа үзе дә Нурияга барысын да кыскача гына әйтеп сөйләп бирде. Әхирәте аны беренче моңаеп, берчә сокланып тыңлады, бүлдермәде. Гөлзилә сөйләүдән туктап бераз вакыт үткәч кенә, "Син Сабировка рәнҗисеңдер инде", дип куйды. Ни өчен? Ул сине үз төркеменә алыр иде. Юк, Нурия. Теләсәң, монда яшәрсең, бүлмә иркен сыярбыз. Озакламай мин күченгәч үзеңә калыр. Бәлки, юньле генә эш тә табырбыз. Җыр белән бергә шөгыльләнә алабыз. Ничек уйлыйсың? Әхирәтенең кайгыртучанлыгына сөенде Гөлзилә. Күңелен рәхәт бер җылылык биләп алды. Димәк, ул япа-ялгыз түгел әле. Шулай да Нурия белән ризалашыу авыр аңа. Ни өчен? Монда ул ачык кына җавап бирә алмады. Ярый, дип елмайды Гөлзилә әхирәтенең күңелен кырмас өчен. Война план покажет диләрме әле? Уфа белән ныклап танышып кайтыйм әле дигән булып, икенче көнне иртә белән шәһәргә чыгып китте. Кибетләргә керде. Киштәләрен сыер ялаган кебек иде. Андагы белдерүләргә күз салды. Кайберләренә сатучылар, идән юучылар, йөкчеләр кирәк икән. Идән юарга да риза иде кыз, әмма аларның хезмәт хакы түбән, җитмәсә торыр урында бирмиләр. Ашханәләргә дә юк кагылды. Эшче куллар монда да кирәк икән. Тик монда да шул ук торлак мәсьәләсе хәл ителми. Аннан соң базарга юнәлде. Кибетләр ялангач булса да, базар бай иде. Юк, нәрсә юк монда. Көньяк халыклары чигәннәр, җаның ни теләсә, шуны сатырга әзер. Әлбәттә, бәяләр югары. Гөлзиләгә бер нәрсә дә кирәкми иде. Шуңа да ул белдерүләргә күз салып, эш торыр урын эзләде. Көн үзен шулай йөрсә дә, ярардай нәрсә тапмады. Кайсының хезмәт хакы түбән, кайсысына прописка кирәк. Фатир хуҗаларына да барып карады. Берсенең яшәү шартлары шамаса, икенчесенең сораган бәясе артык зурдан иде. Шулай итеп тегендә монда сугылып караңгыга кадәр йөрсә дә, арып-талып кына кайтты. Әмма өмете өзелмәде. Уфа зур, эшкә керерлек урыннар күп иде әле. Икенче көндә эш эзләп үтте, өченчесе дә. Оешмадан оешмага атлый-атлый хәле бетте. Өмет ялкыны да сүрәндәнә төште. Авылдагылар шәһәр тормышын мактап сөйләргә ярата да ул, тик монда да иеп куймаганнар икән шул. Әнә бит, юньлерәк эш табу да җиңелдән түгел. Шулай атнадан артык чабуланганнан соң бер балалар бакчасындагы шортлар аңа кулай булып күренде. Идән юучы булып урнашса, акчасы да әлегә ярап торырлык. Тулай торактан бүлмә дә бирмәкчеләр икән. Әлбәттә, бүлмәсен бераз гына көтәргә туры килер, тик аныңча берәр әбигә фатирга керергә мөмкин. Бер хезмәткәрнең фатирга ала торган таныш корткасы да бар икән, хәтта. Бу Гөлзилә өчен менә дигән урын. Гөлзиләне китәргә җыенуын белгәч, Нурия бер мәл өнсез калды. Ярый, диде аннан соң, үзеңә ничек җайлы инде. Әхирәтенең тавышында моңсулык сизеп Гөлзилә аны кочаклап алды. Рәхмәт сиңа, Нурия. Тик үтенәм, Гөлзилә, килеп йөре. Килгәндә курыккан идем, хәзер мин ялгыз түгелмен инде, дип кыз моңсу елмайды. Мин дә аерылгач Гөлзиләнең тамагына төер утырды. Балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән Гөлширә исемле хатынның таныш карчыгы фатирга кертә икән. Минхажев урамындагы бу агач йорт тыштан караганда бик мөхәббәт иде. Әби бер үзе генә торгач, миңа бер бүлмәсен бирер инде дип уйлады кыз, һәм үзе яшәячәк бүлмәне күз алдына китергә тырышты. Карават, өстәл, шифоньер, телевизор залда гынадыр инде. Әби әйбәт булса, тулай торак дип шәпшенүнең кирәге дә тимәс бәлки.
Бийек коймалы ишек алдына кергәч кенә йортның 2 катлы икәнен аңлады. Беренче катның тәрәзәләре җирдән тез тиңентен генә икән. 2 якка урнашкан 2 ишек тә яртылаш җиргә сеңгән. Анда 4 рәтле тар баскыч буйлап төшмәле. Алар йортны урап чыктылар. Карале, икенче ягында да тагы 2 ишек бар икән бит. Димәк, аскы катта 4 бүлмә. Шуларның берсе Гөлзиләгә булачак. Инде тышкы яктагы ишекне ачкач, тагы ярты метр чамасы төшәргә кирәк икән. Тар гына өй алды һәртөрле каплар, капчыклар, төенчекләр белән тулган. Менә шушында яшәп торасың инде әлегә, диде Гөлчирә кызга карамый гына. Сайма биде. Бик әшәке карчык түгел. Ул үз урының булганчы түзәрсең. Ул арада ишек ачылды. Сезме ни әле, дип кеткелдәде Сайма карчык, 2 исән тешен күрсәтеп. Шиеп бәйләгән яулыгын сүзәткәләп алды да ишекне киребрәк ачты. Әйдә үтегез. Өй эченә үтү белән Гөлзилә үзенең алдануын сизде. Тулай торак бүлмәсе хәтлерәк нәрсә иде бу. 2 тимер кровать, 3 яклы шифонер, фанерадан ясалган шкаф, 2 өстәл, аның берсе чүпрәк-чапрак белән күмелгән, икенчесендә савыт-саба тулы. Тупас тумба өстендә телевизор, өйдәге бөтен мебель шуннан гыйбарәт. Алар ничек кирәк алай урнашканлыктан өй эче бөтенләй кысанланып калган. Стенадагы төссө уңып беткән келәм дә, идәндәге соры җәймә дә котсызлык өреп кенә тора. Бердән бер кечкенә тәрәзә төбендә 2 рәт килеп өелгән чирекле банкалар өй өчен көн яктысыннан әйбәт саклый. Тәбәнәк буйлы, симез гәүдәле Сайма би үзе дә бу өйнең аерылгысыз бер бизәге сыманрак, уңып беткән чәчкәле күлмәк өстеннән тузан төсендәге иске камзул эләктергән, кәкре шишенке шәкәненә сарык йоныннан бәйләнгән, озын оек кигән, аягында кунычы кисеп ташланган киез ката. Әбинең берничә дистә ел элек алсуланып балкыган йөзе саргылт кара төскә кергән, яңаклары шәлпрәеп төшкән, иреннәре бушап калган, йөзен җыерчыклар баскан. Ихлас яктылык белән балкыган күзләре генә аның сыгып ташланган помидордай йөзенә ягымлылык, сабыйларча назлылык өсти. Хәтта җыерчыклары да сабырлык һәм акыллылык нуры сипкән сыман тоела. Менә мин әйткән кыз шушы була инде, дип таныштырды Гөлчирә, Гөлзилә исемле. Аллага шөкер, үзебезнең татар икән әле, дип кызның буйсыныннан сокланулы караш йөгертте карчык. Әйдә балам, түрдән үз. Гөлзилә теләр-теләмәс кенә 1-2 адым атлады. Хәзер икеләнеп, үкенеп торудан файда юк иде. Эшкә керергә гариза язды, Нуриядан китте. Ярый, хәерлегә булсын.